Büyük жиңүү күнү якынлаша. Яшьләр куна кирфек ышына. Шулай да жиңүү яулап кайткан халкым үчүн күңел шатлана. Без кайтырбыз диеп киткәннәрнең бик күпләре кире кайтмады. Жиңүү белән яулап алган таңнар алар өчен инде атмады. Сандык төпләрендә саргайышып, яткар булып ята хатлары. Даны кайтты солдат яугирләрнең, мәңгеләште исем атлары. Алар кайтты безнең туган илгә, мәңгелек ут булып янырга. Исемнәре гранит такталарда, һәйкәлләрдә хәтер саклана. Жиңүү көне безнең һәммәбезгә гөлдәй матур тормыш китерде. Тыныч тормыш яулап алыр өчен илгә батыр уллар үстерде. Ил уллары безнең хәтерләрдә, алгы сафта жиңүү көнендә. Илебезнең тынычлыгын һаман саклый алар көнен төнендә. Uzatып вокзаллар каршында, маңгайдан үптеләр аналар. Узанлы юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар кирделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга. Күпләре қалдылар ерақта йокларга. Балалар, тұрығыз балалар, ашығыз суына табында. Ничә ел тұрмыйлар балалар, Иділдә һәм Дунай ярында. Уятма, йокласын син ана, айларны, йылларны санап бар. Күңелдә һаман яшькел бала, кайтмаган солдатлар, солдатлар. Анау йокламый сабые, юрганын ачса да уяна. Аналар йөрәге шикелле, мәйданда мәңгелек ут яна.